şarada qatnaşуу bik isтерикli bolду менин үчүн. Чөнки biz чит иллерде яшоочу татар хатын-кыздары кайдагына яшәсәк тә туган телебезне, гореф-гадәтләребезне сакларга тырышабыз. Мин Европа татарлары альянсы рәисенең фән һәм мәгариф буенча урынбасары. Без бик күп Европа күләмендә уздырылган проектларда катнашабыз. Менә шундый проектларның берсе Тамырларыңны бел дип атала. Әлеге проектның мин фәнни җитәкчесе һәм авторы идем. Анда безнең 7 илдән Болгария, Португалия, Испания, Италия, Румыния, Польшадан яшьләр катнашты. Һәрбер милләт үзенең гореф-гадәтләре, тарихы, күренекле кешеләре турында мәгълүматлар җыйды. Яшьләрнең шундый зур проектта катнашуы ул бик зур безнең эшендә һәм гомумән Европа эшендә бик зур дәрәҗә булды. Шундый проектлар вакытында biz үзебезнең татар халкының, татар хатын-кызларының ролен, татар халкының культурасын, гореф-гадәтләрен, тарихын, телен бөтен дөньяга таныту юнәлешендә эшлибез. Үзем мин галимә буларак инде 4 китап чыгардым. 2 китабым болгар телендә, икесе инглиз телендә чыкты. Менә тагын бер китапны әзерләйм. Һәм киләчәктә шушы татар халкы өчен тагын да зуррак эшләр башкарырга телим. Быел Европа күләмендә быелгы ел җирле халыкларның телләрен саклау елы итеп игълан ителде. Әлеге юнәлештә инде бик шактый күп эшләр башкардык. Болгариядә, Португалиядә, Испаниядә һәм шулай ук менә Заклами Литвада безнең зур проектларыбыз булачак. Фәнни симпозиумнарда катнашырга җыенабыз. Һәм без үзебезнең милләтебез белән горурланабыз. Кайда гына яшәсәк тә үзебезнең татар халкына, татар булуыбыз белән горурланабыз. Һәм бу безгә көч бирә. Менә милләтне саклауның 3 нигезе бар. Кешенең туган теле, моң һәм тарихи хәтере. Менә шушы 3 нигез нык булса, һәр милләт үзенең шын мәгънәсендә үзен саклый ала. Һәм киләчәк буыннарга без үзебезнең гореф-гадәтләребезне түкми-чәчми бирә алабыз.